Хочу. Давай кататься. Кириллның йөзәсе футбол уйнарга өйрәнәсе килә, әмма әнисе аны авыр физик күнегүләр ясаудан саклап килгән, чөнки бала йөрәк авыруы белән туа. Первые 2 операции у нас. Беренче операцияны бала туганнан соң 5 көн узгач ясадылар, икенчесен 6 айдан соң. 1 елдан соң Кириллның хәле начарайды, тагын 2 операция кичерде. Улыбызга бик озак тернәкләнергә туры килде. 10 айдан соң тагын шул хәл кабатланды һәм чираттагы операция. Кириллга хәзер 7 яшь, үскән саен йөрәгенең көче җитми, тәне зәңгәрләнә башлый ди әнисе. Тагын 2 операция ясарга кирәк, ләкин малайның канында кислород бик аз. Шуңа барлык клиникаларда операциягә алынмый. Америка табиблары ярдәм итәргә шандырган. Кудрявцевлар беренче операция өчен акчасын түләп куйган инде. Аларга хәйрия фондларында булыша. Мы получили... Без 28 февральдә Америка клиникасыннан чакыру алдык. Алар безне көтә. Һәр вакыт элемтәдә турабыз. Хәзер килеп чыккан вазгыять белән бәйле рәвештә төрле хәл булырга мөмкин. Кудрявцевларны хәзер доллар курсы үзгәрү һәм санкциялар куркыта. Россиядән Америка һәм Европа илләренә самолетлар очмый. Шулай да анда башка илләр аша барып була. Кудрявцевлар Төркия аша очарга җыена. Әлегә чит ил клиникасы баланы кабул итүдән баш тартмаган. Алдагы көннәр өчен җавап бирә алмыйбыз. Хәзерге вакытта чит ил клиникаларына акча күчерү буенча кыенлыклар юк. Ничек эшләгән булсак, шулай эшлибез. Алар авыру балаларны кабул итү һәм дәвалау буенча бернинди дә дәгъва белдермәде. Бары доллар курсы үзгәргәч, чыгымнар артырга мөмкин. Кирилл операция уңышлы үтеп исән-сау әйләнеп кайтасына ышана, киләчәккә планнар кыра. Я хочу, когда я вырасту, быть программистом и создавать игры. Беренче операция 20 мартка билгеләнгән. Икенчесенең кайчан булачагы акча җыелуга бәйле. Аның өчен якынча 20 миллион сум кирәк. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен банк реквизитлары экранда күрсәтелгән. Шулпан Касымова, Мазиятдинов, Яңа гасыр каналы.